яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Сугыш курбаннарын иске алдылар. Әлмәттә гомум табиб офисы ачылды. Россия Ички эшләр министрлыгы каләмияләре матбугат көнен билгеләп үтәләр. 1944 елның 27 гыйнвары Ленинградның камалыштан чыккан көне. Ленинград, хәзерге Санкт-Петербург, дөнья тарихындагы бердән-бер миллионнарча халкы булган һәм 900 көн һәм төн диярлек даими бомба, салкын һәм ачлыктан чылганышлы түзә алган шәһәр. Бөек ватан сугышы тарихындагы иң авыр һәм бер үк вакытта героик вакыйгаларның берсенә быел 79 ел тулды. 125 грамм икмәк иң авыр көннәрдә кешеләрдә булган бар нәрсә. Ә бит сугыш елларында арыган ленинградлылар исән генә калмыйча эшләгән, укыган, уникаль шедеврларны коткарган, җиңүгә ышанган һәм җиңүгә ирешкән. Ул вакытта Ленинград миллионнан артык кешене югалта. Куркыныч сан хәзер рәсми тикшерү белән расланган. Суд блокаданы Совет халкының геноциды дип таныды. Бүген Кызыл армия солдатларының Освенцим концлагере тоткыннарын азат итүләренә дә 78 ел тулды. Әлеге көн халыкара Холокост курбаннарын искә алу көне дип игълан ителгән. Ил буенча фашизмнан зыян күрүчеләрне искә алу акциясе уза. Бүген 3нче мәктәп укучылары өчен дә батырлык сәгать үткәрелде. Женщины и мужчины, мир наш охвачен злом, мертвые 6 миллионов. Лагерларда халык булучылар саны төгәл билгеле түгел. 1945 елның 27 гыйнварында Освенцимны яулап алган совет солдатлары 7,5 меңгә якын тотканнарны таба. Рәсми булмаган мәгълүматлар буенча Холокост нәтиҗәсендә үлгән кешеләр саны 6 миллион дип бәяләнә. Ләкин чынлыкта үлүчеләр күпкә артыграк. Араларында күбесе яһүдләр. 16 по 31 января проходит 16-31 гыйнварларда халыкара Холокост курбаннарын искә алу атналыгы уза. Ләкин бүген Ленинград блокадасын өзү көне дә бит. Анда да күпме кеше зыян күргән. Шуңа күрә безнең шәһәрдә генә түгел, бөтен дөньяда да әлеге фаҗига белән бәйле туганнарын югалтучылар бар. Везде, то есть они не только, мы говорим про наш город, они по всему миру, наверное. Мондый чараларны оештыруның максаты нәфрәт һәм түземсезлекнең нинди фаҗигага китерүен искә төшерү. Милли мәнфәгатьләрне яклау расизмга әйләнергә тиеш түгел. Знать историю своего государства, знать историю своей родины должен каждый, чтобы Россия была все той же мировой державой, которая сейчас есть. Документаль фильмнар, укучылар укыган шигырьләр һәм хикәяләр беркемне дә битараф калдырмады. Чувство грусти, потому что очень жалко, что такое большое количество людей погибло. Среди них очень много детей, которые могли получить образование, стать успешными. Но так сложилась судьба. Хотелось бы, чтобы в будущем, через 10, 20, да хоть через 50... Киләчәктә 10, 20, 50 елдан соң да яңа буын шул вакыйгалар турында белсеннәр иде һәм балаларның да шул ук хаталарны кабатламас өчен ватан тарихын белүләрен телим. Дети знали историю своей родины, чтобы не повторять, опять же, таких же ошибок. Акциядә катнашучылар Холокост курбаннарын 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Башка темаларга. Бүген Әлмәттә район үзәк хастаханәсенең гомум табиб офисы һәм педиатр кабинеты ачылды. Тантанада республиканың сәламәтлек саклау министрлыгының беренче урынбасары Альмир Абашев та катнашты. Агропоселок һәм Алсу микрорайоны халкы өчен сөенечле вакыйгада безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Алсу микрорайоны калабызның яңа районнарыннан берсе. Шул ук вакытта биредә яшәүчеләр саны буенча ул ярый суык тыгыз санала. Халык соравын исәпкә алып биредә яңа уку елына мәктәп өлгерттеләр. Аңа кадәр балалар бакчасын ачтылар. Озакламый тагын бер балалар бакчасы ачылачак. Бу хакта дәвалау учреждениесен ачуда район башлыгы Тимур Нугманов та билгеләп үтте. Конечно, без здоровья никуда, поэтому вот стоим сейчас возле нового офиса врача общей практики и педиатрического кабинета. Это совместие и детства, и здоровье детского населения, и взрослое здоровье. Шыннан да хәзер биредә яшәүче 4000 олы һәм 3000 әлмәтле өчен биредә сәламәтлекне кайгырту мөмкинлеге булдырылды. Йорт янында медицина хезмәткәрләре булу, башка хастаханәләрдә дә чиратларны киметер дип көтелә. Октябрьнең 70 еллыгы урамы 1В адресы буенча ачылган офиста диспансеризация узу, справка алу, льготалы дорыларга рецепт яздыру, вакцинация узу мөмкинлеге булачак. Все делается для людей, чтобы приблизить медицинскую помощь непосредственно к месту жительства.
чтобы люди не теряли время в очередях и в дороге к крупным объектам здравоохранения. И вот такие небольшие врачебные амбулатории будут опорными для того, чтобы люди могли решить свои вопросы. Сәләмәтлек шир табылга шигру түгел. Сәләмәт булу авырый башлаган шук ширгә сылтамалар барлыкка килү белән үзеңне кайгырту, һәр даим тикшеренеп тору. Шуны исәптә тотып биредә профилактик чараларга аерым игътибар бирергә ниyaтләп торалар. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Асу микрорайондагы гомум табиб офисы һәм педиатр кабинеты ачылу чарасы Йомгаклау медицина советы утырышы белән дәвам итте. Биредә 2022 елда башкарылган эшләргә йомгак ясалды. Җыелучылар Әлмәт сәламәтлек саклау министрлыгының 2023 елга булган бурычлары турында фикер алыштылар. Шәһәр башлыгы Тимур Нагуманов сүзләренчә, Әлмәт районының аермалы үзенчәлеге медицина учреждениеләренең үсеш алган челтәре. Бу шәһәр һәм район халкына кирәкле медицина ярдәмен тиз һәм вакытында алырга мөмкинлек бирә. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Ринат Шакиров тискәре тенденцияләр хакында билгеләп үтте. Туучылар саны һәм хезмәткә яраклы халык саны былтыргы елга карый кими. На начало 2022 года численность населения в Альметьевском муниципальном районе составляет 207 966 человек. Отмечается тенденция уменьшения численности населения как в общем, так и по структуре населения. Снизилось количество жителей трудоспособного возраста и сельских жителей, а также детского населения. Гражданнар халаты актын теркәү идарәсе ул үзе бер кечкенә ил, монда кешелек ничек кенә булмасын үзеп калдыра. Чөнки биредә төзегән гражданлык хәле актлары документларда язылган кеше язмышлары. Азнакай ГХАТ бүлегенең узган елда башкарган эшләре һәм тиздән ачылачак яңа бина хакында безнең коллегаларыбыз сюжетында. 2022 ел нәтиҗәләре буенча Азнакай шәһәренең ЗАГС бүлегендә туу турында 364 акт теркәлгән. Гаиләдә икенче һәм аннан соңгы балалар туу социаль тормышның мөһим күрсәткече булып тора. Шуннан башка халык санын тотрыклыландыру һәм арттыру мөмкин түгел. ЗАГС органнарына дәүләт тарафыннан мөһим миссия йөкләнгән. Гражданлык хәле актларын дәүләт теркәвенә алу. Шуны әйтәсе килә, җирлегебездә яшәүче гаиләләрне ныгыту, аларны саклап калу юнәлешендә алып баручы чаралар социаль, мәдәни өлкә хезмәткәрләре белән берлектә райондагы оешма предприятиелар, учреждениелар, коллективларын тартып, максатчан эш алып барыла. Гаилә кору кеше тормышында иң истәлекле мөһим вакыйга. 2022 елда районда 307 пар үз союзын имза белән беркеткән. Җирлегебездә милли гореф-гадәтләре белән бер рәттән яңа традицияларга да киң урын бирелә. Шуларның берсе ЗАГС бүлегендә һәр 100нче парны никахлары белән җитәкчеләребезнең тәбрикләве. Биредә быел 300нче парны котлау нәкъ менә ел ахырына туры килде. 30 декабрь көнне район башлыгы Марсель Шайдуллин яшь парны елның 300нче парын Илнур һәм Азалия Шәйховларны котлап истәлек бүләк тапшырды. Шәйхов Илнур һәм Шәйхетдинова Азалияны әти-әниләре, якыннары, коллегалары котлады. Шушы матур көнне яңа ел алдыннан бүген 30 декабрь көнне без үзебезнең коллегабызны Азалиябызны котлау көне белән котларга килдек. Аларга озын гомер, саулык, сәламәтлек, күп итеп матур бәләкәчләр алып кайтырга, аларның рәхәтен күреп, озак итеп алтын туйга хәтле яшәргә язсын. Районның ЗАГС хезмәте Татнефть компаниясе ярдәмендә туеп яши. Узган елның май аенда безнең шәһәрдә тантаналы һәм шатлыклы вакыйга булды. Шәһәрнең гаилә паркында Татнефть ярдәме белән яңа ЗАГС бинасына нигез салынды. Ә инде узакламый аның тантаналы рәвештә ачылу көтелә. Бу елның матур вакыйгасы булып, тарих битләренә сакланыр дип өметләнеп калабыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 27 гыйнвар Россия Эчке эшләр министрлыгының матбугаты көне. 1804 елда бу көнне Санкт-Петербургский журналының беренче саны дөнья күрә һәм ведомство матбугатының тарихы башлана. Әлмәт бүлегендә нибары бер кеше халык белән элемтә буенча өлкән хезмәткәр генә булу сәбәпле безнең хәбәрчебез Лина Хәсәншина музейда булып кайтты. Ведомство бүлекчәләре эшчәнлеген яктыртуда мәктәп укучылары һәм студентлары яшь хезмәткәрләрне экспонатлар белән таныштырып, хәтер саклау, буыннар дәвамлыгын тудыручы музейлар да мөһим роль уйный. Әлмәт милициясе музее 2013 елның 6 ноябрендә ачыла.
нинди хәлләр була юлда, нинди сыйфатлар, яхшы яклар юлда, нинди начар яклар була. Бөтенсендә гәзит күрсәтеп тора, телевидениедә шулай ук. И безнең әйтәсе килгән проблемаларны без киңитеп чыгара алабыз халыкка. Алардан сорый алабыз. Бүген музейда 480 экспонат бар. Иң кыйммәтлеләреннән республикадагы бердән-бер Ленин орденын алган милиция хезмәткәре Адгам Равиловичның формасы. Шулай ук биредә 70нче елда хезмәт юлын Әлмәттән башлаган һәм Татарстанның эчке эшләр министры урынбасары булган Рафил Нугумановның да формасы эшкә алу турында язган гаризасы урын тапкан. Май айында 15нче елда музей ачканнан соң 2 елдан ачтык. Отдел каршындагы ректибар итсәгез, Стелла, ул сугыш, Бөек Ватан сугышында хезмәт итеп, милиция хезмәтен дәвам итүчеләргә багышланган һәм үз вазифаларын үтәгән вакытта һәлак булучы сотрудникларга багышланган. Безнең шундый сотрудникларыбыз 10. Калабызның 70 еллык үсешендә Әлмәт милициясе белән нибары 8 кеше җитәкчелек иткән. Әлеге республика өчен сирәк факт коллективның эшкә сәләтле булуын, куелган бурычларны уңышлы үтәвен һәм җитәкчеләрнең төгәл бурыч куя белүен күрсәтә. Әлмәттә ГТО комплексы кышкы фестиваленең беренче этабы бара. Беренче категория итеп мәктәп укучылары үз әзерлекләрен күрсәтә. Спорт чарасында 26 мәктәпнең иң көчле командасы катнашты. Әлеге фестиваль Әлмәттә традиция рәвешендә үткәрелә һәм шәһәрнең иң мөһим спорт вакыйгаларының берсе булып тора. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.